Қайырлы күн, құрметті милләттәшләребез. Бүгін біздің студиябызда қонақ бар. Ол көпләріміздің жаратқан жаршысы, Татарстанның атқазанған артисті Алсу Әбілханова. Қайырлы күн, Алсу. Қайырлы күн, исәнмісіз, құрметті тамашашыларыбыз, исәнмісіз, Гүлназ. Қайырлы күн, қайырлы, мына матурғына келіп жеттің, көптен күттікпіз сені. Алсу, мына менің қолымда сенің 20 жыл бірге деген концерт программаң шақыруы. 20 жыл бірге. Шуның қалығын бұрзып кеткенмесін сахнаға шыққанға? Әже, мен шулай болған екен. Өзімді сезімен шығалдым. Шынки келгеніме мені кешегіне көбік, мені кешегіне аяқ бастым көбік Қазан жылларына, Қазан шахарына. Шуған қарамастан енді бек көп өзгәрішілер болды. Ғайлемді де, ижатымды де, тирайынды де, хәм енді Қазанымызда да шындай көп өзгәрішілер шулай бет. Хәм енді 20 жыл өтіп кеткен екен. Ләкен сен бірді өзгәрмеген көбік. Шул келеш е, шындай мотор, шындай шәп жерлей тұрған осы болып, көз алдында тұрасың, мені қазір де бүгін де шулай. Мені келешекті де шулай болсың алсу, мені мотор жерлерің білен, қолықтың қар бақытты да сүйіндіріп ешерге айсың. Сен бетінде сәхнеге Қазанда туып өсіп, Татарстанда туып өсіп, тезгіне көтерілген жерше түгіл. Сенің тұрмыш елің, биографияң Ирак, Сібір жақтарына барып тұрса, шулай бет? Әйте, шуны еске алып кетейік әлі. Әйе. Сібірде түгіл Север, Коми СССР, ол бетінде самая крайняя точка к Северному Ледовитому океану, Русша айтамен дансын. Воркута шахары, әте әнелер яшли шунда кеткенлер енді ішлерге, әте автотранспорт бойынша ішләді ғұмыры бойы, әне енді ол пішіруші болды. Һәм алар шундай әйтик авыр условиялы шәһәрдә яшли киткәннәр, урнашканнар һәм без 3 бала, 3 кыз шунда туганбыз. Инде әлбәттә татар телен, татар җырларын мин инде Татарстанга, әбимә авылга кайткач кына өйрәнә идем, ишетә идем, чөнки анда татарлар әз, анда татарча бер нинди дә татар теле яңгырамый, татар җырлары шулай ук юк. Без инде телевидениедә шулай ук, менә безнең шушы Татарстанның каналы бер кайда да ул вакытта күрсәтмейде, һәм без шуңа күрә бик читтә яшәдек. Татарда, татарлардан, татар ижатымнан. Бу ғайләдә генә сакланган татар теле. Ғайләдә сөйләштек, әйе, һәм инде менә шушы ел саен әбиләргә кайтып, авылда чавып, авылдашлар белән, туганнар белән аралашып, татар телен, татар җырларын ишетеп, инде яңадан Воркутага китә идек, һәм мин шул хәтле сагына идем ул татар телен, ул татар җырларын. Ол үзебезнең әбикәйне, тирә-юндәге күршеләрне, авылдагы дусларны бик сагынып, жылы-жылы яңадан менә май айы җитсен дип көтеп, яңадан шунда барырга дип көтеп ала иде инде. Һәм Аллага шөкер, әтиәниләребез 97-96 елларда күчергә булдылар, кайтырга булдылар. Инде безнең тамырларыбыз, безнең әтиәнинең әтиәниләре, бабаларыбыз дип әйтик инде, әбиләребез, алар Татарстанның шулай ук бераз шит районында яшиләр, Шүпрәле районы. Миша Арстанский. Бу Ульян белән. Әйе, Ульян белән границада шикте яшиләр. Әйе, шуңа күрә анда да инде без Казаннан ераграк дип саналабыз, әмәлкен шуңа карамастан ул Татарстан. Кешек әйтсәк тә, анда Татарстанның телеканаллары да күрсәтә. Гел иртә белән радио яңгырыйды. Менә минем исемдә иртә белән уянам, әтәчләр кычкыра, әбидә инде һәм татар радиосы. Хәйерле иртә, Казанда шулай-шулай вакыт дип, безнең дикторларыбыз сөйлейді. Бу Татарстан радиосы. Әйе, Татарстан радиосы, һәм мин әлбәттә шул хәтле ерак идем. Менә андый хыяллардан, Казанда булырмын, шунда җырлармын, иҗат итәрмен дигән уйлардан мин бөтенләй ерак идем. Еракта түгел андый уйларым да минем килмәгәндә. Просто жерші болып, жерші болырға қиялланып, ере тұрған қыз бала едім енді. Ол сол сені сәхнеге кім тартып кетерді? Сәхнәгә тартырга кирәк түгел иде, чөнки мин яшьтән үк менә бала детсадтан җырлый идем һәм мин җырчы булам дип әйтә идем. Башка минем бернинди дә җавабым да юк иде. Хыялым да юк иде. Хыялым да юк иде. Мин ул да хыял да түгел, мин точно белә идем, мин җырчы буласы. Ул даже вопрос да түгел иде. Инде әлбәттә авылда бераз анда берәр кая эшләргә барсак, алсу җырлалы, җырлый идем. Кунаклар килсә инде, әлбәттә, урындыкка бастырып, жырлата иделәр, жырлый идем, гел жырлый идем инде. Хәм әтиәниләр
Аллаға шүкір қаршы болмадылар, алар динде болсалар да, екісі де, алар ешкітер қаршы келмеді. Менім ешітгенім жоқ еді, жырлама, ярамы деген сөзіне. Шуңа көрі, енді музыкал мәктәпке де берділер, музыкал училищесінде оқыдым, хамиде Қазанға келдім, 97-ші елді. Демек, мұна бүгін біздің 2018-ші ел. Демек, сен 21... Айы. Ну, 20 деп айтамыз, чөнки студент боларак, анда түрлі конкурсларда катнашып, келген елны оқиында мен өзімні сынардай, бүтін конкурсларда катнашырға болдым. Бүттін енді бар конкурсларда. Алсы, бәрбір кімдер керек бітәлімді зур сахнаға үтіп, юл көрсетіп жіберуге де керек. Мен зур сахнада жырлармын деп ойламаған едім. Мен просто менің жырлайсым келді. Һәм менә Қазанға килүне, әлбәттә, андай фикерді миңа тудырды менің, әйтик, иҗатташ дустым бүгенге көндә. Һәм ул минең укытучым дип әйтсәм дә була, Әлфия Рамазанова. Ульян шәһәрендә ул үзенең төркемен оештырып, татарча балалар белән җырлар өйрәнеп, иҗат итә иде. Һәм ул миңа әйтте: «Алсу, сиңа Мәскәүдә кирәкми, сиңа Санкт-Петербургта кирәкми, сиңа Казанга барырга кирәк», дип әйтте. Шушы фикерне ул миңа сиңдерде. Һәм мин ничектер башта куркып, ничектер юктыр инде дип, сомнениялар булды. Аннарысын инде нугайтып, менә шушы минем үзенең дип әйтик киңәшен миндә үстереп, нугайтып, ул мине озатып җибәрде Казанга. Һәм инде Казанга килгәч, мин инде аңладым үземнең урынымда булуымны, чөнки Аллага шөкер, менә Ходай Тәгалә миңа гел булышып торды, ничектер юлларым гел ашылып торды. Йо, аякты булды, Аллага шөкер. Әйбәт кешеләр каршыма очрады. Алсу, менә син әйттең Татарстан, Баркутадан Татарстанга Ульянга ничек килеп чыктың? Ульянга түгел, менә шушы Чүпрәле районы ул бит инде границада Ульян белән. Шуңа күрә Чүпрәледә яшәүче бөтен татарлар, алар күбесе Ульян шәһәрендә яши. Һәм анда бик күп туганнар, бик күп дуслар. Шуңа күрә әти-әниләрем инде шунда гына күчергә булдылар, туганнар булган җиргә. Анда алар үй салдылар, үз тырышлыклары белән инде үзләренчә тырышып, һәм бүгенге көндә шунда алар яшиләр, бүгенге көндә дә. Ләкин инде безнең авылыбызга анда бер 20 километр гына, 20-30 километр барасы. Менә шулай. Алсу, менә өч кыз туыбыздыгыз, бер син генә җырлыйсыңмы? Башкаларда мин хәтерлим әле бер концертта синең сеңлең дә чыгып җырлаган иде. Алар да сәхнәгә күтәрелә теләмиләр. Әйе. У минем төпшек сеңлем Мәрьям исемле. Ул инде аның тавышы матур, аның моңлы тавышы. Ул җырларга бәлкем аның теләге дә булгандыр. Бәлкем ул миңа тартылып, минем артан тартылып ничектер җырлап та карагандыр. Бәлкем менә Алсу апа җырлый, мин алай булдыра алмамын дип тә уйлап ул юл белән китмәгәндер. Бәлкем аның гаиләсе тормышы башкарак ничектер оештырылды. Шуңа күрәдер, белмим ни сәбәпле, әмма ләкин бүгенге көндә аның 4 баласы бар. Ул диндә алар 5 катлы намазда, икесе дә ир белән матур гына яшәп яталар. Алар кая яшиләр? Алар Казанда шулай ук үзләре белән яшиләр. Уртак сеңлем инде әти-әниләр белән калды. Аның шулай ук гаиләсе бар, балалары бар. Менә шулай иттереп без бергә яшибез. Һәм ул сәхнәгә әлбәттә инде чыгам дип бүгенге көндә хыялланмый. Әмма ләкин минем концертта шулай бер чыгыш ясар дип уйлыйм. Алсу, менә сине язмыш шулай йөртә: Варкута, Татарстан, Ульянск, син бит әле Самара килене. Әй, шулай. Әмне самарларын чи кабул итте сине. Келин буларак жыршы келинни бит әле кабул итергә дә. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Бик әйбәт кабул иттеләр. Шундый алар мине җылы каршы алдылар, чөнки мин Самара егетенә кияүгә чыктым. Һәм инде яш, бик яш кияүгә чыктым дип әйтә алмыйм. Мин без өйләнешкәндә миңа инде 27 яш иде. Һәм ул вакытта мин ничектер бераз танылган булып, пар алкалар, мәхәббәтнең соңгы төне дигән җырлар белән танылып килгән җырчы идем инде. Клипларым чыккан иде ул вакытта. Һәм Самара өлкәсендә мине җырчы буларак белә иделәр инде. Самара килене булып төшкәч, алар мине матур иттереп, иң беренче менә конгресс линиясе буенча чакырып алдылар. Сөйләшеп утырдык, шәйләп. Аннары бик күп концертларда катнашырга туры килде. Мин инде әлбәттә шулай ук баш тартмадым. Үземчә ярдәм итәргә тырыштым. Шуңа карамастан бераз авыррак булды. Чөнки 10 ел без ике шәһәр арасында яшәдек. Һәм мин инде менә безнең филармония, Ренат Зинурович җитәкчелегендәге филармонияда
18 ел хизмет итеп солистка булып эшләдем. Һәм балаларым туу арасында шул Самар белән Казан арасын бик күп тапкырга туры килде инде. Әни әйтмешле чемоданым гел шунда коридорда торды. Аның ишен мин булгатып та тормадым, ничек бар шулай. Алам да, машинага куям да, и китеп барам. Самара юлын инде мин әлбәттә йомык күз белән булсам да бара беләм. 10 ел шулай эшләргә туры килде. Ә балаларың? Балаларым алар мискеннәр шулай безнең белән анда-мында җирделәр. Инде күбрәк әтиләре белән дә тордылар. Безнең әтиебез инде минем ирем ул шулай ук бик ярдәм итте миңа шушы яктан. Шулай ук киртә куймады беркайчан да, җырлама дип, йөрмә дип. Гел ярдәм итте, гел булышырга тырышты. Балалар булса балаларны да алып калды. Әле бит инде мин беренче бала туу белән икенче бала туган арасында Мәскәүдә укып та алдым, шуңа да ярдәм итте. Шулай авыррак булгандыр инде үзенә, чөнки бала белән калды һәм финанс яктан да үз өстенә алды мәшәкатьләрне. Анда бит яшәргә кирәк, укырга кирәк, шуннан соң телевидениегә урнашкач инде тагы да ешрак Казанга йөрергә туры килде. Һәм инде икенче балабыз Султан тугач, инде шундый фикергә килдек, ирем әйтте, әйдә бер җирдә төпләнек, урнашыйк. Әйдә ул синең ягың булсын инде хәзер диде. Һәм без Казанда, Казанга бөтенләй күчеп, балалар белән мәктәпләргә, садикларга урнаштырып, Аллага шөкер күчеп, инде 4 ел Казанда бер җирдә генә яшибез. Иренең исеме ничек? Ирем Радик, ул инде Самарага әлбәттә эш буенча гына барып йөри хәзер ул. Тапты Казан-Самара юлларын. Хәзер аның не инде? Ул хәзер мине тагы да аңлады инде. Ә инде ике арада йөрү җиңел түгел. Әйе, ничек авыр булды. Ал су менә иҗатка килсәк, менә җырлар сойлаганда, җырның истәлеге көй белгәнемчә син үзең дә көйләр иҗат итәсең. Ой, юк, мин минем уйлавымча һәр бер кеше үзенең эше белән үзе шөгыльләнергә тиеш, эшләгән эшен, белгән эшен эшләргә тиеш. Минем бер ничә генә җыр бар, чөнки алар ничектер менә менә килде дә чыкты инде. Шуңа күрә мин экспериментлар ясап карадым, ләкин үземне композитор дип әйтәсем килми. Нәрсәгә игътибар итәсем нәҗер сайлаганда? Сүзгәме, көйгәме? Беләсезме, мин музыкант буларак, җырчы буларак, бәлкем ул дөрес тә түгелдер. Һәм мин обижать не хочется авторов, поэтов. Мин инде әлбәттә күбрәк көйгә. Үзем музыкант булганга, минем көйгә колак күбрәк тартыла. Инде бик матур көй булса, мин аның сүзенә игътибар да итмәскә мөмкин. Ләкин инде әлбәттә аның сүзен специалистларга күрсәтеп, чөнки үзем рус мәктәбендә укыганга күрә, мин аның мәгънәсен аңлыйм, ләкин литератур, матур яңгырашын аңлап бетермәскә мөмкин. Менә ул грамотный микән, юкмы икән дию яктан инде. Шуңа күрә мин үзебезнең иҗат, үземнең иҗат дусларыма күрсәтеп, менә шушы җырга менә мондый сүзләр, ничек уйлыйсыз, бу матур буламы шулай, дөресме, менә минем уйлавымча бик туры килә дип киңәшәм дә, шушы вакытта җырлыйм. Һәм кайбер җырлар мине сүзләре белән җәлеп итә, һәм мин ничектер күбрәк гадирак сүзләргә басым ясыйм. Миңа күбрәк гадирак булса әйбәтрәк. Алсу, менә хәзер әйдә менә шу әңгәмәне бүлеп бер җырлап китә әле дип әйтсәм, бер бүлегенә кайсы җырны башкар идең? Әйдәгез «Җаным җаны каем» дигән җырны җырлап карыйм. Айлы төндә йылдызларны санап, сандугачлар сайраганын тыңлап, синең белән бергәләп җырлап бик тиз ата таңнарда. Таң алдында бер йылдыз атылды, аңа безнең теләкләр кушылды. Әйтелмәгән серләрем ачылды иң якты таңнарда. Җаным, җаны каем дип татлы иреңне үбеп сине яратам мин дип яшисем килә. Бәгрем бердән берем дип кайнар, куеныңда өреп гомрем буе сине сөеп яшисем килә. Әйбәт, Алсу, рәхмәт. Менә бит ничә җырым бар бүгенге көндә? Исәпләп караганым бармы? Юк, мин сагынаганым юк. Аны утырып бер санарга кирәк әле. Җырлар бик күп. Алар өстәлеп тора. Бүгенге көндә бик күп талантлы авторлар барлыкка килә.
Һәм җырлар бик күп. Аларга кирәк. Җырларны үзләре тәкъдим итәрмәс, үзен сайлыйсыңмы? Ничек тир шулай менә үзләре тәкъдим итәләр? Үзләре. Сайламыйм, сайлаганым юк. Тәкъдим иткәннәрдән матурлары әз түгел, шуңа күрә булган менә җырларымны башкарырга тырышам. Һәм менә мин бүген әйткән идем инде. Ничек тир бүгенге көндә бит инде бик күбесе саталар җырларын, ул дөрес түрдә инде. Чөнки үзеңнең иҗатың, үзеңнең һәрбер эш ул түләнергә тиеш, шулай бит. Ул дөрес әйбер. Әмма ләкин ничектер менә минем тормышымда, минем иҗатымда хит булган, танылган җырлар алар күбрәк менә миңа бүләк иткән, тәкъдим иткән җырлар. Алар арасында сатып алган җыр юк дисәм дә була. Әмма ләкин инде үземнең багажымда сатып алган җырлар да бар шулай. Ничә клибың бар? Ой, Гүлназ ханым, сез бик чётко, не точно яратасыз не санау. Хәзер мин аны санаганда юк, клипларым бер 15 клип бардыр инде. Алсу, менә бүгенге көндә клип төшергә авырмы? Авыр. Авыр Татарстанда җиңел түгел, чөнки аның материал яктан да беләсез инде барыгызда җиңел түгел тартырга, чөнки бик расходлы нәрсә. Ә икенчедән безнең техника яктан әле бик несовершенно техническое оборудование. Заманлашып бетмәгән. Әйе, һәм мөмкинлекләр әле менә Россиядагыча, Мәскәүчә, Европадагыча түгел. Бик күп әйбәт, талантлы егетләребез инде бераз нәрсәдер шундый бик әйбәт специалистлар буларак китәләр читкә. Менә Казанда яшәүчеләр, алар инде әле бик чигетем техник яктан оснащеннылар түгел. Теге ныклап байыган нигездә эшләнгән әле ул яктан безнең бит мәктәп тә юк. Мәктәп тә юк. Шуңа күрә яшьләребез алар талантлылар, һәм алар үзләренчә тырышалар. Нинди дә менә яңалыклар кертергә уйлыйлар әйме. Әмма ләкин мөмкинлек әле аның хәтле түгел. Алсу, менә 20 октябрьдә зур концертым була, 20 ел син сәхнәдә. 20 октябрь, 20 ел. Мин аның рекламаларын тыңладым, инде бик әйбәт концерт буларга охшаган. Кемнәрне чакырдың шушы бер сәхнәгә? Ул сәхнәдә минем иҗатташ дусларым була инде. Күбрәк басым үземнең чыгышларыма ясадым, режиссер шулай. Күрде инде ул концертны, ул әйтә алсу, синең иҗат кичәң, син ул концерттан солянка ясарга тырышма, үзеңнең иҗатыңны күрсәтергә, үзеңнең җырларыңны әйтеп, башкарып чыгарга тырыш. Чөнки үзегез беләсез, сборный концертлар алар бик күп һәм бик еш. Анда бер җыр җырлап чыгасың да, үзеңне тулысынча ачып та бетереп булмый, аралашып та булмый халык белән, үз фикереңне җиткезеп тә булмый. Һәм инде үзеңнең җырыңны да берне җырладың да, анда калганнары ишетелмәде дигәндәй. Аңламый да калалар. Аңламый да калдылар, әйе. Ә инде үзеңнең концертыңда ул әйтә, менә үзеңнең һәрбер җырыңа ниндидер нәтиҗә ясап, үзеңчә күрсәтеп, җырлап чыгарга туры килә инде үзеңә күбрәк. Һәм шуңа карамастан, минем иҗатташ дусларым була. Беренчедән Илсаф дустым, райондаш. Минем райондаш, минем якташ. Инде үзе бик ярдәм кулын сузып алсу, мин сине киләм, котлыйм дип элемтәгә чыкты. Мин аңа бик тә рәхмәтлемен. Һәм инде бергә башлаган, бергә адым ясаган, башлаган иҗатташ дусларым, ул Казан дигәндәр, Артур Марат төркеме. Мәскәүдән килә минем шулай ук иҗатташ дустым Ренат Сафин. Ул безнең Россиядә, Мәскәүдә иҗат итүче татар егетебез. «Я татарин» дигән җырны башкаручы. Без аның белән быел Мәскәүдә шансон стилендә бер яңа җыр яздырдык. Ул рус телендә һәм шуңа карамастан ул татарлар турында. Андый бер шулай кирәк дип уйлыйм. Һәм бу безнең җырыбыз федераль каналларында, радиоларында яңгырый. Димәк, без рус телендә булса да, читтә үзебезнең татарларның барлыгын белгертәбез. Анда инде татар гаиләсе. Исәнә төшереп торабыз ди. Әйе, без булганны татар гаиләсе турында, мәхәббәтле, шатлыклы гаилә турында җырда сүз бара. Һәм аны без Мәскәүдә яздырдык җәй көннәрендә. Алла бирсә, шушы җырны башкарабыз. Дустым Резидә Шәрәфиева килә, әлбәттә, Резидә сез берничек тә.
Һәм инде хореография ягыннан бик күп коллективлар була. Шулай ук ансамбль генә сер булып калсын. Ансамбль булып калсын. Ансын баргач күрербез. Алла бирсә. Алсу менә безне карап утыручыларга нинди теләкләрең булыр синең? Безне бит инде бөтен дөньяга сибелгән татар халкы. Татарлары карый шулай. Безнең Аллага шөкер, менә бүгенге көндә шундый элемтәләр бар. Сөйләшеп тә була, күрешеп тә була. Аллага шөкер, чит илгә чыгып, без концертлар белән барып та күрешәбез. Бик күбесе шулай безне күргәннәрдер, инде танышлардыр дип уйлыйм. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез инде әлбәттә безнең концертларыбызга, Казанга килә алмыйсыздыр дип уйлыйм. Әмма ләкин без сезгә Казаннан үзебезнең кайнар сәламнәребезне җиткезәбез. Мин бик рәхмәтлемен менә шушындый безнең конгресстагы мөмкинчелекләр булганга. Сезнең белән менә шундый элемтәдә була алганга. Һәм инде Казаныбызны онытмагыз, Татарстаныбызга яшырак килегез кунакка. Без шулай ук вакыты туры килгәндә, вакытыбыз булганда, иҗатыбыз белән килеп төшәбез сезнең якларыгызга. Бергә булыйк, аралашыйк, бердәм булыйк һәм бер-беребезне яратып яшик. Амин, шулай булсын асу. Сиңа иҗади уңышлар, гаилә тигезлеге, иминлеге, балаларың исән сау булсын. Балаларың исемнәре дип китмәдең әле син? Балаларымның исемнәре ылысы Әмир, 13 яш, кичкенәсе Султан, 5 яш. Алар инде минем Әмир дә Султан. Менә шундыйлар. Әмир, Султан сиңа гел шатландырып кына торсыннар. Амин. Иҗади уңышлар сиңа. Концертың гөрлә булсын. Без сине яратабыз. Рәхмәт. Чакыруыбызга бик зур рәхмәт. Һәм көтәм. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Татарстанның атказанган артисты Алсу Абелханова булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.